Көннәрнең берендә ул минем бүлмәгә керде дә сүз башлады. Бүлмәмә ниндидер тупас балыклар кергән. Шулардан качып бирегә кердем. Уйлыйсы нәрсәләр күп, уйларга бирмиләр. Минем ише авыруның шунсы яхшы, сау чакта уйлап бетермәгән нәрсәләрне менә менә хәзер уйлап бетереп була, ди. Көчләремне мин кара көннәргә саклый алмадым. Көннәремнең һичберен дә чөнки ак ди алмадым. Булды юлда киртәләр, эттән күбәйде дошманым, чөнки залимнәрне, өстеннәрне яклый алмадым. Аның яратам дип әйтүен көттегезме? Әйе. Ниһаять, бу юлы әйтер дип һәр очрашкан саен көтә идем. Әмма кызганычка каршы, теләгем тормышка ашмады, насыйп булмады. Ә сез үзегез аңа мәхәббәтегезне белдерергә теләмәдегезме? Теләдем. 1913 елның мартында, инде гомер төгәлләнеп килгән көннәрдә, мин аңа яратуымны әйтергә дип шифаханәгә килдем. Тик ул кабул итмәде. Дусларым, кардәшләрем, сез муллаларга әйтегез, бу ике юлны мине күмгәч укырлар каберемә. Әһле тәкфир гаҗәпләнсен күреп актык сүзем. Күр, нә рәсмә тулган иман берлә Коръән садрыма. Кайтмады үч, бетте көч, сынды кылыч. Шул булды эш. Керләнеп беттем үзем. Дөньяны аклый алмадым.